Бирок платформада онлайн режимда. Татарстанда республика радио һәм телеканаллары өчен цифрлы мәйданчык эшли башлады. Яңа сервисны журналистлар берлегендә тәкъдим иттеләр. Хәзер кулланучылар турыдан-туры эфирларны карый ала, тапшырулар архивлары да ачык була. Тулырак киләсе сюжетта. Смартфон экранына бер тапкыр басуга телефонда төбәкнең яңа мөһим яңалыклары чыга. Яңа мобиль кушымтада республика телеканаллары һәм радиостанциялары тәкъдим ителгән. В чем преимущество? Ну, во-первых, если вы знаете, чтобы найти каждый отдельный канал. Моның өстенлеге күп. Һәр телеканалга кирү өчен шеш сервисларны эзләп табарга, яки канал, яки радиостанция сайтына кирергә кирәк. Бүген исә безнең барлык төп телерадиоканалларны бер платформага берләштерү мөмкинлеге бар. Бердәм цифрлы платформа булдыру Татарстан журналистлар берлеге инициативасы. Кушымтаның функциялары күп төрле. Онлайн платформада турыдан-туры эфирлар, архив тапшырулары, төбәк яңалыклары. Для нас это огромное, важное, значимое событие. Безнең өчен бу бик мөһим, әһәмиятле вакыйга. Барлык каналларга да тигез мөнәсәбәт барлыкка килде. Шәхси дәүләт каналларына да бер үк төрле караш. Без моны журналистлар берлеге ярдәме белән эшләдек. Мобиль кушымта бушлай, барлык системаларда аңлаешлы. Аны смарт телевизорларда да кулланырга мөмкин. Алия Галиуллина, Фируза Насырова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.